Кадерле милләттәшләр, сезне Мәскәү татарлары исеменнән Татарстан Республикасы көне белән тәбрик итәм. 30 август республика өчен зур бәйрәм. Татарстан чәчәк ата, чит илләрдә таныла. Россиянең иң ышанычлы төбәге дип санала. Без моңа бик шатланабыз. Кадерле дуслар, барыгызны да Татарстан көне белән тәбриклибез. Мин яратам сине, Татарстан, Балтаңнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларың өчен яратам.